Мәскәүдә яшәп иҗат итүче Нәзифә Кәримованың «Изге ат» китабы тәкъдир ителде. Шара Татмедианың әдәби кафесында узды. Китапны тәкъдир итү чарасыннан Ләлә Зәйнуллин язмасы. Нәзифә Кәримова татар укучыларына яхшы таныш, әдәби иҗат белән актив шөгыльләнә. Казан утлары журналының даими авторы. Бүгенге көндә Казан утларының шушы китап китаплары сериясендә 23 китап чыкты. Нәзифә апа Кәримованың әле китабы 21-нчесе булып чыкты. Автор безнең Мәскәүдә яшәгәнлектән, шуңа күрә без инде соңрак аның презентациясын уздырдык. Чыннан да менә безнең бер төп юнәлешебез, без шушы Татарстанда яшәүче язучыларны түгел, Россиянең татарлар яши торган башка төбәкләрендә яшәүче күренекле дә, талантлы да, укылышлы да авторларыбызга да мөрәҗәгать итәбез. Башкортстанда яшәүче 5 милләттәшебезнең инде китабы чыкты. Чыннан да Нәзифә апа ул менә шу хәле кеше психологиясын яхшы бирә торган. Шушы әсәрдә аның повестында укыганнан соң күп кеше үзен таныр. Нәзифә ханымның бу китабын укучылары күптән көтә инде. Казан утлары журналында чыккан кисе китаплар сериясе бик бәрәкәтле эшчәнлек булып чыкты. Бу китапларның барлык финанс чыгымнарын Татмедиа үз өстенә ала. Ягъни авторларга кинәнеп иҗат итәргә, үзләренең геройлары, сюжетлары турында уйларга мөмкинлек тудырыла. Изге ат китабына кергән повесть хикәяләрендә автор узган гасырның 50нче елларындагы татар авылы образын гәүдәләндерә, милли яшәеш хакында уйландыра. Ул гади язучы түгел. Аның теле бик бай. Менә шушы әле тәкъдир ителгән китапта 50нче еллар вакыйгалары сурәтләнә бит инде. Һәм шул вакытның телен ул менә бирә алган. Ул вакыттагы трагик вакыйгаларны, юклык, ялангачлык бит инде. Ләкин халыкның ихласлыгын ул менә сурәтли алган. Һәм ул чыннан да шулай иде. Югыйсә бит инде теге авыр тормыш турында язган. Ләкин күңелдә яктылык кала. Күңелдә яктылык кала. Ул язучының иң югары бер эш нәтиҗәседер дип уйлыйм. Укучыда өмет калырга тиеш. Күңелдә яктылык пайда булырга тиеш әсәрне укыганнан соң. Нәзифә ханым Татарстан кызы, Башкортстан килене, Мәскәү каласында яшәп иҗат итүче зәвыклы автор. Аның Татарстаннан читтә яшәп үз халкына хезмәт итүе күңел халәте дә күрәсең. Кисе китаплар дип аталган серияда чыгу бу китапны минем өчен зур бәйрәм булды. Чөнки ничаклы китап чыгарып, мондый әле игътибар булганы юк иде. Мин бу серияны уйлап табучы Казан утлары журналына бик нык рәхмәтле. Миңа бернинди авырлык китермичә чыгарылган беренче китабым булды ул минем изге ат. Изге эшләр булсын, алга таба да китаплар чыгып торсын. Изге кадерле ат тарихыбызга мәдхия. Хәер, бүгенге көндә изгелеккә кадергә һәркем мохтаҗ. Ләлә Зәйнуллина, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.